Тормыш сәхнә түгел, ә шулай да бик күп тарихия сәхнәгә, Карлугастың һаман йыры килә, сыкһам әгәр кайтып сәхнәгә. Карлугаскай, сабый хыялыма, индең дә һин Тукай йырлай, бик бай Карлугасы булыбыздың, һине һагынып инде ир елай. Хәлгенә язган акаем, килдем һиңа, килдем дускаем, хагынып килдем һине күрергә, хөррәт хәлкәеңдән белергә, икенче бер һиңа килгәндә, һинең менән уйнап көлгәндә, Умыр заяк белән көнләшер, көлмәгесе тиеп өндәшер. Тунда икән әле тупрагың, шаламай икән япрагың, яңгырына ак карасыгас, һының әле яланғас. Тунда икән әле тупрагың, шаламай икән япрагың, яңгырына ак карасыгас, һының әле яланғас. Тик калмам умыр заягың, был әле бик ғүмерең заягың. Ана инде көңлемдә байы, хуш бул кайгым. Тунда икән әле тупрагың, шаламай икән япрагың, яңгырына ак карасыгас, һының әле яланғас. Тунда икән әле тупрагың, шаламай икән япрагың, яңгырына ак карасыгас, һының әле яланғас. Vanatidam